Яз бик күп халыклар традициясында табигатьнең яңа циклы башланып китүе һәм җир шарының кояш тирәли әйләнешенең яңа түгәрәге, ягъни яңа ел буларак аңлана. Шуңа күрә төрле халыклар язга үзенчәлекле мөнәсәбәт күрсәтеп, күп кенә йола бәйрәмнәр үткәрәләр. Татар халкы бәйрәмнәре арасында да андый бәйрәмнәр бик күп. Яз күрке булган Сабантуй бүген татарларга гына түгел, башка күрше халыклар өчен дә көтеп алынган бәйрәм. Бүгенге татарлар Сабантуй бәйрәменең эчтәлеген шактый гына белсәләр дә, аңа мөнәсәбәте булган фәндә Сабантуй алды бәйрәмнәре дип билгеләнгән башка йола бәйрәмнәр турында бик аз хәбәрдар. Бүген без шундый бәйрәмнәрнең берсе Сүрән белән танышырбыз. Сүрән сүзе татар телендә теге яисә бу ярыш, бәйрәм булу турында аваз салып йөрү дигәнне аңлата. Сүрәндә гадәттә бары тик рекрутлар, ягъни солдат хезмәтенә алынырлык яшькә җиткән егетләр генә катнаша. Сүрәннән авылның 17-18 яшьтәге бер генә егете дә калмый. Сүрән йоласы Сабантуй булырга тиешле вакыттан бер ай алдан башланып китә. Башлап рекрутлар шобага тоталар. Шобага нигезендә Сүрән сые чираты билгеләнә. Йола буенча Сүрәнгә әзерлек авыл тирәсендәге наратлык яисә алмагач бакчасында бара. Биредә егетләр чират тәртибен саклап, берсен-берсе сыйлыйлар, авыл көйләрен, Сүрән такмакларын дөрес һәм күмәк башкарырга, җитез шома биергә өйрәнәләр. Майның ямлы кичләреннән алып июнь аеның 3-4 числоларына кадәр шулай дәвам итә. Рекрутлар барысы да җыелышып сәгать кичке 9-ларда авыл клубына җыелалар. Алар барысы да ак күлмәк, түбәтәй, чиккән сөргән билбау, итекләрдән. Араларыннан берсе оста гармунчы. Рекрутлар башта йола җырын башкарып, ритуал түгәрәгенә басалар. Аннары клубка җыелган барлык яшьләрне дәртләндереп, биетергә керешәләр. Бу үзенчә бер ай әзерләнгән осталыкны күрсәтү. Бер кат җилкенгәч, Сүрән сые чиратындагы егет ишек алдына китәләр. Сыйлану төнге сәгать 12-гә, ягъни икенче тәүлек башлану чигенә кадәр бара. Нәкъ 12-дә барлык рекрутлар Сүрәнгә кузгала. Сүрәнчеләр тезелешеп авылның бер башына китә. Аның басу капкасыннан башлап Сүрән кузгала. Сүрән төнге авыл өчен искиткеч рухлы, кызыклы бәйрәм. Сүрәнчеләр өчен атап әзерләнгән сый-нигъмәтләрдән һәр ишек алдында табын алдан ук әзерләнгән. Табыннан авыз иттерүче бары тик йорт хуҗасы ират кына булырга тиеш. Сабантуй өчен аталган бүләкне дә Сүрән кылгасына ул гына бәйли. Бүтенне авыл күздә йоммый. Бер ишеләр, бигрәк тә яшьләр, бала-чага Сүрәнчеләргә ияреп өйдән өйгә йөри. Кайберәүләре еш кына үзләре дә кайчандыр Сүрәнчеләр булып йөргән агайлар, яшьлекләрен юксынып гармун тарта. Әбиләр Ходай Тәгаләгә тагын бер яз күрергә насыйп булганы өчен күңелләреннән рәхмәт укып, киләсе көзләргә өмет күзе тики. Һәр кемнең күңелендә үз бәйрәм рухы. Өйдән өйгә бәйрәм авазы салына. Авыл бер түгәрәккә алынган кебек була бара.
Төннең таңга авышуы сизелми дә. Бу төндә, таңда, көндә бер бөтен. Бөтенесен сүрән әйләндереп алган. Сүрәнчеләрнең күңелләре дәртле, рухлары нык, алардан яшьлек, ныклык, ихласлылык бөркелә. Ferit abinin tatasından beyrağına bir yamul ayşet. Duyalım. Yok. Ay yaşa şula şu. Ay yaşa şula şu. Foi. Авылның үзәк мәйданында сүрәнчеләрне тамаша итәргә бар авыл халкы җыела. Сүрәнчеләр монда сүрән җырларында, такмакларында җырлап, биюдә осталыкларында күрсәтергә тиеш. Ул гына да түгел, 12 сәгать буе бер туктаусыз йөрү алуларын, рухлары дәртләре көчле булуларын, шыдам, түземле, нык икәнлекләрен, менә дигән шәп егет икәнлекләрен дәлилләргә тиешләр. Чөнки алар булачак ил сакчылары. Теге ise bu бәйрәм, юла бәйрәме булсын өчен, аның үзенә генә хас юла икәнлеген дәлилләүче ритуаллары булуы мәҗбүри. Сүрән бәйрәменең Сабантуй алды юла бәйрәме икәнлеген дәлилләп торучы, әлбәттә, үз ритуаллары бар. Хәзер менә аларны барлык карыйк. Әлеге юла бәйрәменең иң үзенчәлекле һәм инде иң киң масштаблы юла ритуалының берсе ул сүрәнчеләрнең өйдән өйгә кереп, теге ise бу йорт хуҗасы әзерләгән сый-нимәтләрдән авыз итү. Ягъни сүрәнчеләрне сыйлау, сүрәнчеләрне кунак итү. Инде икенчесе шушыга ук бәйле сүрәнчеләрнең хуҗаларга рәхмәт әйтүе. Тагын бик кызыклы үзенчәлекле өченче ритуал ул кияү чию. Кияү чию дигәндә без күз алдында беренче чиратта узган Сабантуй белән быелгы Сабантуй арасында яшь гаилә буларак оешкан парларны күз алдында тотабыз. Ягъни шушы авылның кызын үзенә хатын итеп алган яшь кияүне. Менә бу кияү чиюдә бик үзенчәлекле мәгънә ята. Беренчесе һәм ул иң төбедер. Кияүне теге башка кеше буларак түгел, үзебезнеке итү. Ягъни шит социумнан килгән кешене менә шушы социумныкка итү. Шуңа күрә аңа бердән күккә чию, аны хөрмәтләү. Без инде беләбез, Сабантуйда да батырны күккә чиябез. Күккә чию ул безнең борынгы төрки катламнарыбызда әллә кайсы бик тирән гасырларыбызда ята торган ритуалларыбызның берсе. Һәм инде менә шушында кияүне hürmet күрсәтү һәм ул гына да түгел, кияүне үзебезнеке итү. Шушы кияү чиюдән соң тагын бер бик үзенчәлекле ритуал бар. Ул инде яшь киленнән чиккән сөлге алу. Бердән яшь киленнән чиккән сөлге алу ул мәҗбүри түгел. Мәҗбүри түгел дигәндә монда инде үзенчәлеге бар. Аның килен инде бу авылга килен булып төшкәндә үк
Сөренчеләр киләчәген, сөренчеләр килгән вакытта ул инде үзенең сөлгесен әзерләп, аны бирәчәген белергә тиеш була. Ягъни, менә бу авыл гадәтләрен, авылның традициясын, хөрмәтен бер яктан күрсәтсә, икенче яктан сөренчеләр киленгә дә зур хөрмәт күрсәтәләр. Киленнең сөлгесе иң затлы, киленнең сөлгесе кылганның иң башына куела, һәм инде ул сөренчеләрнең кулгаларындагы барлык бүләкләрнең нуры иң затлысы булып әллә каян балкып тора. Инде шул ук вакытта тагын бер гаҗәп үзенчәлекле нәфис йола бар әлеге бәйрәмдә. Ул яшь кызларның, шул исәптән авылга кайткан яшь кунак кызларының сөренчеләргә атап кулъяулыклар бирүе. Бу гадәт хәзердә шул кадәр нәфис булып сакланып килә. Ни өчен дигәндә, кызлар кулъяулыкны шиккәндә ирелеп түгел, үзләренең матурлыкларын, үзләренең уңганлыкларын, осталыкларын да күрсәтәләр бит. Кайсы кызның булдыксыз кыз исеме күтәреп йөрисе килсен. Шуңа күрә кулъяулыкны матур итеп чигәләр, кулъяулыкны нәфис итеп эшлиләр, ләкин шул ук вакытта кулъяулык, чигеп кулъяулык бирүнең тагын бер мәгънәсе бар. Кулъяулыкны кунак кызда, авылның яшь кызы да атап чигә, ләсә кайсы сөренчегә түгел. Аның үзенең күңелендә яткан, күңеленә ошаган сөренче берәү генә. Менә инде шушы сөрән җыю, шушы сөрән бәйрәмендә кайсы егетнең билбавы шиккән сөлге белән күбрәк урала, ул инде шәп егет статусында. Está tan bravo, Çık durmayın. İşte, boşuna yapışın. Все, bitti? Сәгать кичке 4-ләр тирәсендә, соңгы йортта булганнан соң, шактый арган сөренчеләр авылның икенче ягына чыгып, түгәрәккә басалар. Түгәрәккә басу үзе дә зур мәгънәви эчтәлеккә ия ритуал. Чөнки әлеге түгәрәктән һәр ир-егет бер-берсенә бик якын. Алар бер авыл егетләре, ягъни бер түгәрәкнекеләр. Ләкин шул ук вакытта алар рекрутлар. Озакта үтми түгәрәкнең һәр буыны чит җирләргә китәргә тиеш. Эчке сакраль мәгънә нәкъ менә шунда. Бүген мөмкин кадәр бер-берсенең җилкәләрен, рухларын сизеп, туеп, үзләренчә көч туплап калырга тиешалар. Бу изге түгәрәккә басу ритуалы да. Бүгенге сөрән шулай тәмамлана. Иртәгә Сабантуй. Сөрәнчеләр инде анда икенче статуста. Алар аваз салучылар, Сабантуйга чакыручылар түгел, тиздән солдат хезмәтенә алыначак рекрутлар булачак. Монсы инде Сабантуй йола бәйрәменең кульминациясе мәйданы.